Хәерле кич, дуслар! Эфирда шоу-біз тапшыруы һәм сезнең белән очрашуны зарыгып көткән мин Ландыш Нигъмәтҗанова. Белүегезчә, әлеге вакытта бар дөньяның игътибарын Рио шәһәрендә барган җәйге Олимпиада җәлеп итте. 10 көн дәвамында барган ярышлардан, рекордлардан, кызу бәйгеләрдән бераз арынып, шоу-бизнес дөньясына чумыйк әле. Бүгенге тапшыруда Эльмира Сөләйманова ни өчен Мальдив утрауларына очмаган? Эльмира Нәгыймова эсседән сакланыр өчен нәрсә сатып алган? Алина Даутованың иҗатында нинди үзгәрешләр көтелә? Булар һәм башкалар бүгенге тапшыруда. ТМТV каналыннан аерылмагыз. Иң кызыгы бары тик бездә. Җырчы Эльмира Сөләйманова ял итәргә гаиләсе белән Сочига киткән. Мин инде мөмкинлек булса Мальдив утрауларына очар идем, ләкин әлегә чит ил паспортларыбыз юк. Шуңа күрә Рәсәй курортларына барырга булдык, дип сөйләде Эльмира. Җырчы инде Сочига беренче тапкыр бармый. Соңгы тапкыр ул анда 6 ел элек булган. Шуны да әйтеп үтәргә кирәк. Җәйнең узган 2 айын Эльмира эшсез үткәрмәгән. Талгын озын көйле җырлар башкаручысы буларак танылган җырчы репертуарына тирлек кертү теләге белән 7-8 тиз темплы җырлар яздырган. Аннан башка Балан һәм Минем язым син икән җырларына клип төшергән. Бик тиздән сез аларны экраннарыгызда күрәчәксез. Әлегә Эльмирага хәерле, яхшы ял итүен телибез. Түренедәге баланны кисмә ярамас балам, язмышыңа кагылмасын балан ашысы балам, балакайым балан ашы ашама бір үгезіп, ашы баланың тәмінәрі ғөмірге қалыр сеңіп. Балақайым балан ашы ашама бір үгезіп, ашы баланың тәмінәрі ғөмірге қалыр сеңіп. Дуслар, яңа концерт сезонына аяк басабыз. Һәм быелгы сезон тамашачыларының күп санлы сораулары буенча президент агай Фатир давай дип исемләнгән театраль солянкадан башланып китәчәк. Әлеге комедия коммуналь фатирдан торучы кешеләрнең тарихында корылган. Күңелле кайчакта күңелсез мизгелләрдән торган коммуналь тормышта каты үзгәрешләр барлыкка килә. Тиздән фатирны сүтеп ташларга тиешләр. Әлеге тарихның дәвамын белергә теләсәгез, 23 сентябрьдә филармониягә килегез. Мин һәм минем коллегаларым сезне түземсезлек белән көтәчәкбез. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Шөкер итик булганына, куеп атлыгыңга иң. Һәр көндә рәхәткә лайык, дөнья иркен дөнья киң. Бердәм булып яшигәле, dostluğanlar күршеләр, тату-матур яшәргә, без лайыклы кешеләр. Әлеге вакытта башкалыбызда гомумән Татарстанда 200 Казан дигән флешмоб уза. Белүегезчә, Рәсәй купюраларында илебезнең танылган шәһәре сурәтләнгән. Рәсәй банкы 2017 елдан башлап 200 һәм 2000 сумлык купюралар чыгарырга тели. 50 шәһәрдән бары тик 2 шәһәрне генә сайлап алачаклар. Әлеге купюраларда нинди шәһәр сурәтләнәчәк икәнен Рәсәй халкы үзе хәл итә. Моның өчен нибары Рәсәй банкының официаль сайтына кирип, тавыш бирергә кирәк яки Instagram шелтәрендә Казан Кремленең Кол Шәриф мәчетенең яки Казан Федераль университетының сурәтен куеп, рус телендә 200 Казань хэштегын язырга кирәк. Әлеге вакытта сайлауның 2нче туры бара. 5 сентябрьдән 5 октябрьгә кадәр конкурсның 3нче туры үтәчәк. Әлеге вакытта безнең башкалыбыз өчен шундый артистлар тавыш бирде. Җырчы Мөнир Рахмаев, Мураками төркеменең солисткасы Диләрә Вагапова, җырчы Максим һәм башкалар. Сез дә әлеге флешмобтан читтә калмагыз, дуслар. Мин яратам
Seni Tataristan Balkanların için yaratan Kükürep yaşın yaşnep yavgan Yangırların için yaratan Kükürep yaşın yaşnep yavgan Yangırların için yaratan Куанычка каршы быел бик яхшы һәм җылы җәй булды. Моментлары белән артык эссе көннәр дә булгалады. Мондый көннәрдә кемдер өйдә сирәк чыгарга тырышты, кемдер вентиляторны кочаклап йоклады, ә кемдер бассейн сатып алды. Әйе, сез дөрес ишеттегез, бассейн. Эстрадабызның гүзәл җырчысы Эльмира Нагыймова эсседән саклану өчен беренчедән җәй буе авылда яткан, икенчедән йортка зур гаилә сыярлык бассейн алып куйган. Көн саен су керәбез, бассейн сатып алуыма куанып бетә алмыйм дип сөйләде Эльмира. Сендейлер бар дип уйламадым, бар җиһанны иңеләдем, табалмадым җаным сине хәзинәгә тиңләдем, син күңелем сандыгында минем алтын бөртегем, бәхет нурлары тарала бер сирпесәң керфегем, бәхет нурлары тарала бер сирпесәң керфегем. Җәй буе кояшта кызынып, рәхәтләнеп ял иткән артистлар тамашачыны сагынып сәхнәгә чыгачак. Алар үзләренең телевидение, радиостанция хит-парадларыннан төшмәгән хитларын һәм җәй буе әзерләнгән яңа иҗат җимешләрен тәкъдим итәчәк. Фирдус Тимаев, Хәлидә Бигичева, Хәмдүмә Тимергалиева, Илсия Бәдретдинова, Әлфинә Әзханова, Зөфәр Хәреддинов, Мөнир Рахмаев, Ләйсән Гимаева һәм башкалар 29 сентябрьдә 18:30-да сезне Уникслар концертлар залында көтеп калачак. Билетларны концерт.ру яки кассир.ру сайтларында алып булачак. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Киләсе җырчыбыз да җәен авылда үткәргән. Сүз Алина Даутова турында. Бала бәләкәй булгач чирак араларга әле чыгып китә алмыйбыз шул дип уртаклашты Алина. Шуңа да карамастан җырчы җәйдә бик күп эшләр эшләп өлгергән. Шулар арасында җыр яздыруда Алина киләчәк концерт сезонында бераз репертуарын үзгәртергә тели. Салмак көйләр тиз темплыга, күңелсез җырлар дискотека форматына, мәхәббәтле җырлар туган як темасына алмашачак. Аннан тыш җырчы яңа клип өстендә уйлап йөри. Шуны да әйтеп үтми мөмкин түгел. Бүген 14 августта Алинаның әнисе туган көнен билгели. Без аны чын күңелдән гомер бәйрәме белән тәбрик итәбез. Кырыштай ныклы сәламәтлек, озын гомер, ак бәхетләр белән мул тормышта яшәвегезне телибез. Бәхетле сөйгән ярым, һәр чак янда булганда, авылымның урамнарын иркем белән узганда, мәхәббәт канатын җәйсен һәркемнең күңелендә, бәхет кояшы балкысын гаиләсе күгендә, гаиләсе күңелендә. Һәр атна сайын без сезгә шоу-без тапшыруында яңа клиплар тәкъдим итәбез. Бүгенге премьерабыз Регина Тимербулатова. Регина балачактан ук музыкага гашыйк. 2015 елда узган зур кастингта һәм җырлауга тапшыруында катнашып, ул үзенең уңышлы билетын ота. Һәм хәзер татар эстрадасының метрлары белән бер рәттән зур сәхнәләрдә татарча солянка концертларында чыгыш ясый. Бүген ул сезгә үзенең беренче иҗат җимешен "Кабатла" дип исемләнгән җырына төшерелгән клипны тәкъдим итә. Бергәләп карыйбыз.
Кызларның акыллыгы, паклыгы, яты сездән аңлашып яшәрбез, саклап мәхәббәтнең сафлыгын. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, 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 яратам диюең җанны, назлы кабатлар, кабатлар, кабатлар. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, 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 яратам диюең җанны, назлы кабатлар, кабатлар, кабатлар. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, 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 яратам диюең җанны, назлы кабатлар, кабатлар, кабатлар. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, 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 яратам диюең җанны, назлы кабатлар, кабатлар, кабатлар. Киләсе мизгелләрдә без сезгә өр-яңа клип карарга тәкъдим итәбез. Без һәр атна сайын бары тик сезнең өчен премьера әзерлибез. Яңадан яңа клипларны күрергә телисез икән, шоу-біз тапшыруын карарга онытмагыз. Ягымлы йөзеңне, иң татлы сүзеңне саклыймын йөрәгем түрендә. Өзелеп яратуны, янып көюемне сизмисең син һаман үзеңдә. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Көннәрем көн түгел, төннәрем төн түгел, тынычлыкны минем урладың. Хисләрем буталды, вакытлар тукталды, яуладың йөрәкне, яуладың. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Очрашу көтәргә, газапка түзәргә, билгесез шул күпме калганың. Син мине күрмисең, тик шуны белмисең, никадәр йөрәкнең янганын. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Яуладың, яуладың, син минем күңелдә. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Син минем күңелдә иң татлы серем.
Бары тик шоу-биз тапшыруы артистларын стандарт булмаган ситуациядә күрү мөмкинлеген тудыра. Шуңа күрә безнең репортажларны карамый мөмкин түгел. Бары тик сезнең өчен гримсыз артистлар һәм сәхнә арты тормышы. Карыйбыз. Сәлам дуслар, сез яраткан артистларны әлеге атмосферада күргәнегез юк. Бүгенге тапшыруда Страуслар белән Татар җыры фестивале лауреаты, популяр артист Айгөл Бариева нишләячәк? Барысы да алдагы минутларда ачыкланачак. Инде ул безне көтә һәм инде без аның янына киттек. Әйдәгез, дуслар. Айгөл, сәлам. Сәлам. Ничек хәлләрең? Әйбәт, Аллаһка шөкер. Ничегрәк килеп җиттең? Авыр булмадымы? Менә мондай безнең Страус зоопаркына дип әйтәсем килә. Юк, инде әллә кайларга барган бар, Австралияларга хәтле. Монда килү инде пустяк. Менә бүген махсус кәбесе дә алып килдем. Әнә алар әкрен генә килә башладылар. Безгә инде каскаларны, себеркеләрне ясап куйдылар. Җә. Кит. Василий кәбестәгә килә ул. Куян кәбестәгә. Юк, бермим. Шуңа килә. Әйтәм бит шуңа килә. Хәзер Айгөл инде зур эшкә керешә. Страуслар артыннан сиңа карарга кирәк булачак. Йомырканы болай гына бирмиләр. Китаннан мин куркам бит алардан. Бик теге хайваннар белән аралаша торган бу җәй булды. Мин үзем дә хайван инде, арыслан йолдызы астында туганмын. Львица, шуңа инде мин куркырга тиеш түгел. Ну, Алла тапшырдык инде, ярар. Бәлки бу сиңа шундый бер Атта җиргәнем бар. Бүген инде Страус белән танышып. Безгә нинди эш куштылар Айгөл? Менә миңа букларны чистартырга куштылар. Менә бит чистартам пока. Менә каяндыр монда йомырка салырга тиешләр. Мин аны күреп алырга тиешмен. Абзый, син давай китәле, пожалуйста. Бу кыз микән, малай микән? Молодец. Малай икәнен күрәм инде мин таныйм. Малайлар кызларны ярата инде шулай. Ай, матурлар. Ай, субханалла. Ай, бусы килә. Кара канатларны җәеп килә. Сәлам. Ул сәлам бирә безгә, күрдеңме, канатлар белән. Син әле Страус йомыркасын күргән бармы? Беренче тапкыр үз гомеремдә күрәм. Субханалла, андый зур йомырканы күргән иде юк иде, әле кулда тотканда Минем юк кулны иде. каты кысмыр, пожалуйста. Давай, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ой, субханалла. Теләгеңне теләп куй, беренче тапкыр әйберне күргәч, инде шулай теләк теләргә кирәк. Һәм бу теләк Алла бирсә, шынга ашачак. Ой, менә дуслар, шушындый матурлыкны күрәсегез килсә, монда килегез. Ямаширме авылы, Биектау районы. Жә. Дуслар, бүгенге тапшыруда Айгөл инде Страусларны ашатырга һәм аларның артыннан карарга тиеш иде. Миңа тапшырды бу әйберне. Мин дөресен әйткәндә бармаксыз калырга бурама. Алыгыз әле менә. Бу Страусларны сез каян алып кайттыгыз? 2010 елда буларны алып кайттык Астраханнан. Бу черноафриканский страус дип атала инде, кара Африка тәвәккүше. Монда тагын бу черноафриканский булды бит инде, тагын эмалары бар, әйме? Эмуансы австралийскийлар. Алары тегендә икенче урында. Анда барабыз, менә дәвам итәбез, күрәбез аларында. Менә алар нәрсә ашыйлар? Менә кәбестә ашадылар дип күрдек, ипи тагы нәрсә? Без төп азык аларның зерно. Без бирәбез будай, арпа, сулы, комбикорны бирсәң, тагын да әйбәтрәк үзенең азыгын. Ит ашамыйлардыр инде. Юк, ит ашамыйлар. Ай. Достар, менә шулай итеп безнең уровень пройден дип әйтергә була. Айгөлгә яңа эш табылды. Исемнәре ничек? Ниф, наф. Нуф кая? Нуф. Фажыклы. Ой, тукта. Тукта. Все, булдымы? Булды. Ой, ничек матур итеп. Безнең мәхәббәт кәҗә һәм башкалар спектакленнән кәҗә бу. Мә. Ой, менә кәҗәкәй, матур. Минем дә бар иде аккош хаям, җан дус хаям, очар канатым. Әллә инде артык яратканыга, юлларымда аны югалттым. Парлы булырга язсын һәммәбезгә дә. Киттек без дальше. Монда бик кызык, дуслар. Монда
Гомердә дә аралашмаган, гомердә дә күрмәгән хайваннар белән аралаша аласыз, кошлар белән аралаша аласыз. Авылга күчеп яшәргә теләгең барлыкка килмәдеме? Менә бераз генә булса да күңел түрендә. Ох, мин булдыра алмас идем. Мин бит куркак. Бәлки теге яши алар белән бергә ияләшер идем инде. Минем, беләсеңме, правам бар. 3 ел ята. 3 ел ята тик торып. Бүген мин Алла кушса башка права алырга җыенам әле. Водитель ословод дип дигән права миңа вәгъдә иттеләр. 10 метр үтә алсам ишәккә атланып. Әйдә киттек. Әйдә киттек. Бармый әле бу. Ла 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 ла. Мен арттан тыртып карыйммы? Әйдә. Где-то на белом свете. Туктатып. Күрдеңме? Китте. Күрдеңме китте? Суга төшмәсен. Тест-драйв яхшы бара. Резинасы яхшы, бозылмаган, тузылмаган. Вообще молодец, әфәрин. Әйтеме нәрсәгә барды ул? Чөнки аның алдында матур бер кыз барды. Әйтәм бит, итәк астында, кызлар артыннан бара ул. Достар, Айгөл Бариева ишәктә йөрде, 10 метрдан артык узды. Шуның өчен дә Әхәт абый әйтеп үзегезнең сүзләрегезне. Кем адам уза ишәктә без аларга бирәбез инде таныклык водитель ословод дигән. Сезгә торжественно тапшырабыз. Рәхмәт Йосиф. Шул водитель ословод кына булам инде мин машина. Айгөл Бариеваны котлыйбыз. Поздравляем. Без шуның фотографиясе. О, рәхмәт. Инде җәйнең соңгы аена да кирип җиттек. Җәйләр ничек уза, ниләр майтарып йөрисең? Аллага шөкер, бу җәй бик кызу булды. Һава торышына караганда да һәм тормышта да эшлибез, кайныйбыз, чабабыз. Белгәнемчә инде сез һәр елны гаиләгез белән кая булса да барырга тырышасыз. Быел менә җәй көне кая булса да бардыгызмы? Әйе, Аллага шөкер, без инде елга 2 тапкыр кыш көне һәм җәй көне йөргә тырышабыз. Быел инде без Испаниягә барып кайттык, дүртәүләшеп, бергәләп. Син Айгөл һаман сөйлисең без дип тормыш иптәшең турында әйтәсең инде. Беләм ул синең элекке хәрби кеше. Хәзер инде төзү өлкәсендә эшләй. Төз өлкәсендә түгел. Ул безопасность. Синең элеккеге шоу-биз тапшыруында караган интервьюны син әйттең анда минем тормыш иптәшем бердә көнләшми. Ил кеше ул гомумән инде көнләшә торган бәндә. Шуңа күрә барыбер андый моментлар булгалыйдыр. Булгалыйдыр, бәлки ул аны күрсәтмидер. Бәлки аның акылы җитә миңа шундый теге сцена ревности күрсәтмәскә. Шуның өчен мин аңа 1000 рәхмәтлемен. Чөнки ул мине аңлый. Иҗат кешегә киттеләр куярга ярамый. Миңа бер кайчан да бернинди киттеләр куймады. Киресенчә, ул миңа һәр вакыт шөгыльлән, иҗат ит, бар, эшлә. Менә хәтта инде мине тәнкыйтьләүчеләр дә күп булды. Менә мин төрле фотоларымны чыгарам, сайтларга да үземнең страницаларыма куям. Мин рөхсәтне бары тик тормыш иптәшеннән сорыйм. Әгәр дә ул миңа рөхсәт бирә икән, мин аларны куялам. Һәм ул фотоларны төшерәм минем тормыш иптәшем үзе. Мин сине тиз генә белдереп алам. Менә соңгы көннәрдә менә синең белән күрешә алдыннан информация эзләгәндә бик гауга чыгарган синең фотосурәт барлыкка килде дип әйтәсем килә. Яр буенда син шәрә дип әйтә алмыйм. Син анда купальниктан ятып торасың. Шунысы кызык, син аны Инстаграмның үзеңнең битеңдә дә чыгарган идең, ләкин анда комментарийлар бик яхшы, бик матур. Бу сайтта нигәдер тәнкыйть күп. Менә сөйләп кит әле, менә бу фотография турында. Беренчедән әйтәсем килә, мин ул фотоны чыгардым үземнең страницамда. Минем Инстаграмда, Фейсбукта да шикләнгән дуслар. Һәм әлбәттә инде мин ул фотоны чыгарганда уйламадым да, что ул каядыр чыгачак, ләкин ул да ансында да әйбер түгел. Чыксын. Мин бу фото белән кемгәдер начарлык эшләргә теләмәдем. Сез минем Инстаграмны күрсәгез, бик күп фотолар. Бездә гомумән әйтәм бит, минем ирем үзем бик фотога төшерергә ярата. Кай вакыт без ял итәргә барганда без әйткәләшәбез дә, чөнки ул мине иртәнге 5тә уята. Әйдә менә хәзер кояш чыга, әйдә менә кояш бата, менә шуның фонында төшәргә кирәк дип, төрле позларга бастырып мине. Менә ул ярата андый эшне. Һәм әлбәттә ул аны яраткач, нишләп мин аны
Әйе, нишләп мин не должна аңа булышырга һәм әлбәттә миңа да ошый. Ләкин инде кемгәдер ошамаган икән бу минем фото. Гафу үтенәм сезгә. Комачаулык тудырдың. Тудырганым өчен әйе. Киләчәктә инде әлбәттә бу миңа дәрес булды. Бәлки инде киләчәктә мин 100 тапкыр уйлармын андый фотоны чыгарыргамы юкмы. Шулай булып чыккан икән, димәк Аллаһ Тәгалә шулай насыйп иткән. Бу статья чыккач яшермим, бер төн җылап чыктым. Чөнки бик авыр сүзләр яздылар. Алар бит шундый ямьсез сүзләр язып, кешенең күңеленә берерләр дип тә курыкмыйлар, әйме? Ярый, ансы башка әйбер, ләкин минем иптәшем шуны гына әйтте. Син ник борчыласың? Син сөйнергә тиеш. Кайбер кеше Мәскәү йолдызлары шундый пиар булдырыр өчен акча түлиләр. Ә син монда бер нәрсә эшләмичә, сине уже эчкин чәйниләр. Син сөйен шуңа диде дә миңа. Мин инде ничектер тынычландым, ләкин менә монда күңелдә барыбер бераз ярсымы дип әйтмәс идем, ярсый бераз. Ну, вакыт давалар үтәр дип уйлыйм. Айгөл инде күп син әйтеп килә идең, минем балаларым иҗат белән бәйле булырга тиеш түгел, минем андый теләгем юк дип әйтәсең. Бит хәзер алар үстеләр, алар үзләрен табырга тиешләр. Дөрестән дә шулай булдымы, яисә инде синең кебек әти-әниеңне тыңламыйча иҗат юлы белән баралармы? Аллага шөкер, кызым алай сәнгать юлыннан барырга җыенмый бугай. Аллага шөкер, ансына сөйнәм. Ул гомумән ул безнең бик физика белән кызыксына. Хәтта хатын-кызга андый хас түгел, менә ул әйбер, ләкин ул инде безнең физика-математический лицейда укый. Шуңа инде аның исәбе менә шул юлы белән барырга. Ә менә малай инде безгә быел сюрпризлар күп күрсәтте. Быел кинәт кенә ул инде бик нык кызыксына башлады театр белән, кино белән. Үзе сентябрь аенда башында ук инде тапты театральный студия, интернеттан табып, үзе барып язылды. Үзе ничек транспорт белән барырга, ничек кайтырга, менә барысында үзе менә мәктәптән кайта, ашамый-эчми шунда чабадыр. Һәм инде ел ахырында алар диплом спектакль күрсәттеләр. Без карарга бардык. Күз яшьләрем белән карадым, чөнки дөрестән дә менә ниндидер эчендә аның эчтән килә менә. Теге ясалма да түгел, менә үз-үзеннән килә ул аның таланты. Мактыйсым да килми, бер нәрсә теге алдан планнар да әйтәсем килми. 2 кинода төшергә өлгергән инде аларның, шундый короткометражный фильмнар төшерәләр. Мәктәптә тоже шундый оператор бар. Инде берсе фестивальдә беренче урын, международный фестивальгә Италиягә хәтле җибәрделәр. Аннан лауреат булып алды ул фильм. Берсен инде менә тиздән тәкъдим итү булачак. Безнең күрсәтәләр икән. Парк Горькийда каядыр күрсәтәләр зур экранда фильмнар хәзер. Анда инде икесендә дә ул төп рольләр уйнады. Вакыт күрсәтер, мин хәзер бер нәрсә әйтәсем килми алдан, әйме. Ләкин әйтәсем килә генә шуны, мин бик башта каршы килдем. Улым нәрсәгә ул сиңа артист тормыш түгел бит инде ул. Менә шулай. Ул миңа әйтте, ничек инде тормыш түгел. Менә минем дәвәти артист булды. Син артист. Нишләп син миндә күрмисең андый сәләтне? Нишләп син? Ул миңа шундый бер фраза әйтте, әйме. Мин шул фразадан всё, мин уже син нәрсә телисең минем? 9-дан 6-га хәтле бер офиста утырып, яратмаган эш белән шөгыльләнеп, гомер буе сине гаепләп, минем бәхетсез булуымны телисеңме? Бу фразаны әйткәч, мин телсез калдым. Һәм бүтән бер нинди каршылыклар мин куймыйм. Татар җыры фестивалендә сезнең чыгыш инде аерылып торды. 2011 елда менә бу чыгыш нәрсәләр белән истә калды менә бу мизгилләр? Гомумән минем өчен истә калды, чөнки мин беренче тапкыр катнаштым татар җырында ул елны. Гомумән татар җыры ул бит инде елга бер тапкыр була торган вакыйга һәм инде ул масштаблы үтә. Шуңа күрә ул аны онытырга мөмкин түгел. Хәзер конкуренция артканнан арта бара. Популяр булып калыр өчен менә сез нәрсә эшлисез? Һәм гомумән нәрсә эшләргә кирәк дип уйлыйсыз? Бары тик эшләргә кирәк. Мин һәр вакыт әйтәм, тукталырга ярамый. Бераз гына туктадың икән, всё. Сине уже оныталар. Чынлап торып та хәзер җырчылар да бик күп, башкаручылар да бик күп. Әйтәм бит, менә шуңа күрә елда без инде ниндидер яңалык эзләргә тырышабыз. Үзебезнең өстендә эшлибез.
Ләкин үзең булып калырга кирәк. Иң беренче үзең булып калырга кирәк. Шуңа күрә менә син үзең булып кала алсаң, син тамашачы күңелендә калырсың дип уйлыйм. Яшерен батырын түгел, артистлар бер-берсен карыйлар, тыңлыйлар бит инде. Алар теге анализируй итәләр. Артистлар арасында кемнәрне аерып әйтә аласың, яисә инде тыңлыйсың? Һәрбер артистның аерым җыры шуй миңа. Менә мәсәлән, бу артистның бу җыры, бу артистның бу җыры, һәм инде мин үземә җыеп алам аны, һәм аларны тыңлыйм. Шулай урыс эстрадасында, шулай чит ил эстрадасында аерым тегеме кибән итеп, ну, әлбәттә менә яшь вакытта инде мин үлеп яратадырым Зәйнәпне тыңларга инде. Гадәти тормышта да аралашканда синнән шундый энергетика, гадилек энергетикасы бара. Йылдызлык шире кагылмаган сиңа, әйме? Менә бу нидә, ни сәбәпле, ни өчен син шундый гади? Мин үлем ул гаиләдән тора иң беренче. Тәрбияләүдән тора. Минем әти-әнием дә шундый инде. Менә мин берәр җиргә килсәм, мин тизрәк кеше белән аралашырга, тизрәк контактка керергә тырышам. Чөнки уңайсызлык булмасын безнең арабызда. Чөнки менә кайчан теге кеше утыра, булай торып, мин утырсам да, ниндидер контакт булмаса, миңа үземә авыр. Айгөл, инде син эстрадада 20 елдан артык, яшеңә килсәң инде аны әйтеп тормыйбыз, беләбез синең яшьне, яшеңә карамастан. Яшьрәдер, беләсез дә. Син үзеңнең яшеңә туры килмисең, син бик яшь күренәсең. Моның сәбәпләре, ысуллары, үзеңне формада тотуның ысуллары нидә? Эштә явызлык сакламаска, тормышка карата ачык, мәрхәмәтле, күңелле булырга. Сәбәбе шул гына дип уйлыйм. Быел ялгышмасам инде күп сабан туйларда булдың. Байкал күлендә дә кыйнганыңны күрдем, Инстаграмда бөтенләй бер бар. Менә анда ниндидер кызыклы маҗара булган дип беләм, үзең сөйләгәнеңдә ишеткән идем дә, сөйләп кит әле менә турыдан туры. Әйе, Аллага шөкер, быел бик күп кенә төбәкләрдә чыгыш ясарга туры килде, һәм берсе Бурятиягә хәтле Улан-Удэ шәһәренә бардым Сабантуйда. Һәм менә шунда шул сәфәрдә булганда, гостиниста кунакханәдә ятканда, кич белән инде бу хәзер уже сәгать 8 иде инде ул вакытта. Мине урнаштырдылар шундый цокольный этаж дип атала инде, бераз астарак инде ул кебек. Мин тыныч кына ятканда бер заман сискәнеп киттем бер тавыштан. Форточкадан киреп бара бер ир кеше. Инде булай яртылаш кергән иде инде. Миңа шок булды, белсәң, кычкыра башлады. Ну курыктым. Ни эшлисең дип тиз генә тегене куып, тиз генә форточканы ябып, чаптым администрациягә инде. Алар үзләре шаккаттылар. Ну аларның камера наблюдение бар инде, карадылар аннары. Тыныч кына барган җирдән кирергә булды бу. Нинди максат белән кергән икән, бераз теге уйлар бармы? Ну, белмим, нинди максат белән. Ну, хатын кызны күргәч, белмим, нинди максат белән кергәндер инде. Бәлки шаткандыр, кем белгән, белмим. Аны уйларга минем вакыт юк иде, нинди максат белән. Һәрбер артистның үзенең аудиториясе бар. Мәсәлән, инде яшь артистларның, аларның инде 14 яшьлек кызлар, 18 яшьлек кызлар, кемнеңдер абыйлар, апалар, кемнеңдер инде әбиләр. Менә синең ничегрәк, менә кемнәр сине күбрәк тыңлый аудитория? Ну, күбрәк әйтер идем инде шул урта буын һәм улы апалар, абыйлар тыңлыйлардыр инде безнең чордагы җырчыларны. Яшьләр инде алар күбрәк яшьләрчә инде, диско, теге мондыйларны инде әйтәсез. Синең Instagram битең ябык, шикләнгән. Бу ни өчен? Гадәттә инде артистларның һәрберсенең хәтта үзебезнең битләр ачык тора. Кирсеннәр, карасыннар, күрсеннәр кая йөргәнне, ләкин синеке ябык. Бу ни белән сәбәпле? Ну, менә шул явыз көнләшүчеләрдән кагыладыр инде. Чөнки әйтәм бит, менә шул ук статьядан алып та мин әйтәм бит, үземә бик авыр алам анда әйберне. Күңелемә бик тия. Мин үзем дә менә авыр сүз әйтергә тырышмыйм кешегә, чөнки менә ул сүз син кайвакыт уйламыйча, бәлки син аңа игътибар бирмичә әйтәсең кешегә, ләкин ул кешенең күңеленә кирип кала, һәм шуның хәтле менә әйтәләр бит, авыр сүз әйтү гынах, үзе бер гынах. Шуңа күрә һәрбер сүзне уйлап әйтергә кирәк, үлчәп әйтергә кирәк. Баядан бирле сорамакчы булам. Айгөл, синең күзеңнең төсләре нинди төстә ул? Менә бу синең үзеңнекеме шундый зәбзәңгәр, шундый матур төсле? Маркер белән буйым мин аны көн саен. Сиңа инде алайса тагын бер сорау. Күп кенә хатын-кызлар хәзер иреннәрне ясаталар, күкрәкләрне өстерәләр. Тагын башка җирләрне өстерәләр, кайсы бер җирләрен алалар. Менә бу әйбергә син ничегрәк карыйсың? Син мәсәлән олыгая төшкәч инде мондый әйбергә барыр идеңме? Мин андый әйбергә бара алмас идем, чөнки уйлыйм, табигатьтән бирелгән матурлык ул иң
иң мөһим матурлык. Мин әйтмим, что мин үзем белән бер нәрсә эшләмим. Мин шулай ук косметологларга йөрим. Мин шулай ук тырышам үземне кыяфәтемне карарга, нитергә, кул селтәдем дип, әнинди бар дип, шундый бар дип йөрмим. Ләкин менә шушындый теге искусственный әйберләргә гомердә дә бара алмас идем. Чөнки ул шит әйбер синең организмыңа кертү үзенә бер әйтәм бит, аның өчен үзенә бер кыюлык кирәк. Мин андый хатын-кызларга шаккатам. Инде әңгәмәбезнең ахырына таба Айгөл белән саубуллашырбыз дип уйлыйм. Аның да бер-ике сүзе бар. Бары тик уңышлар теләр идем сезнең бик матур командагызга. Чөнки Team TV каналында һәр вакыт үзенчәлекле тапшырулар, үзенчәлекле кызыклы тапшырулар дип әйтер идем. Сез ничектер һәр вакыт теге в тренде дип әйтәләр бит инде, булырга тырышасыз. В ногу со временем урысча әйткәнгә ачуланмагыз инде. Уңышлар сезгә. Молодцы. Шулай ук дәвам итегез. Яңадан яңа идеялар сезгә, яңадан яңа катнашучылар, яңадан яңа башкаручылар. Гомумән туктамагыз һәм тугры тамашачылар сезгә әлбәттә. Һәм сез безне чакырыгыз. Без дә сезгә әз генә булса да ярдәм китерсәк, без бик шатбыз. Айгөл, менә шундый кичкенә генә бүгенге маҗара сиңа ошагандыр дип уйлыйм. Ничегрәк атсың бәя бирәсең? Рәхмәт бик зур чакыруыгызга. Мен бик күп эмоциялар бүген җыеп кайтам өймә. Чөнки хайваннар белән аралашу ул үзе бер энергия исти. Ә инде беренче тапкыр күргәч, страусларны менә ишәктә беренче тапкыр бүген йөрдем. Хәзер әле менә шундый зур эмоциялар белән туплап ия кайтам. Рәхмәт сезгә, барыгызга да киңәш итәм монда килергә. Дуслар, һәр вакытта инде җәнлекләр белән, хайваннар белән аралашып яшәгез һәм инде без сезнең белән саубуллашабыз. Пока-пока. Пока-пока, рәхмәт. Шулай итеп, күз ачып йомганчы хушлашу минуты да килеп җитте. Һәр атна саен шоу без тапшыруын карап барыгыз. Бары тик сезнең өчен кайнар яңалыклар һәм популяр хитлар. Ә мин Ландыш сезнең белән саубуллашам. Пока-пока. Сез туйга әзерләнәсезме? Make-up ателье визаж һәм стиль студиясе тәкъдим итә. 3 ай буена безнең профессиональ визажист-стилистлар сезне иң мөһим тантанага әзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бүген сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефона 226 02 70.